Әгъүзу биллаһи минәш шайтан раҗим. Бисмиллаһи рахман рахим. Бүген Илшат кызы Кәдриянең туган көне, 15 яшь тулды. Киң ризыклары, киң дәүләтләре белә. Җыясы ризыклары киң булсын. Әйе, үз тупсаларына бәхетен, шатлыкларын бирсен. Бармак белән чиртмей торган, авыр сүзләр әйтмей торган иптәшләр булсын, Аллаһы бирса. Исәнлектә, саулыкта яшәргә насыйплар итсен. Хәерле ризыкларны һәммәбезгә дә татырга язсын. Әйе, Аллага шөкер, һәрбер елларыбыз үзечә җиңеллек бирә безгә. Аллага шөкер, һәрбер баскан баскычыбызның Мине аратасы дисәң дә була. Капланырлык, абынырлык булмай, әйе, җиңел генә үтә. Һәммәбезгә дә, икегезгә дә, әйе, калган балаларыма да исәнлек-саулыклар бирсен, иман байлыклары бирсен Ходай Тәгалә. Иман булса, тәүфикъ та була, сәламәтлек тә була, хәере белән килгән ризыгы да була, киясе җылы киеме дә була. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, тазалык, байлык, исән-сау гына яшәргә насыйплар итсен. Кешеләрдән качмагыз, кешеләр белән бергә яшәргә тырышыгыз. Кешеләр белән бергә яшәсәгез, тормышларыгыз шулкадәр җиңел, итагатьле, мәрхәмәтле, матур иттереп булыр. Олыларны олы итерлек булыгыз, Кечеләрне кече итерлек булыгыз. Әти-әнигә шәфкатьле балалар булып үсергә насыйп итсен. Үзегезнең дә балаларны матур иттереп тәрбияләргә насыйплар итсен. Фәүзия апа, нишләп син читтә торасың, кил монда. Юк, юк, юк. Әйе, яра. Зур рәхмәт. Менә кунаклар килгәнче, әйе.